Наилә Нәҗип кызы Мунзафяровадан без тагын бер котлау хаты алдык. Бу юлы ул үзенең якын дусты Тюкаева Гөлсинә Усман кызын матур туган көне белән котлап, ихлас хөрмәт итү сүзләрен ишеттерәсе килә. Дуслык. Шушы матур хис турында никадәрле җырлар язылганда, шигырьләр укылган. Без дә бер авылда татар сайман сулары эчеп, күршедә бергәләп гомер кичердек. Дөнья мәшәкате туган яклардан алып китте. Икебез дә Тольятти шәһәренә урнаштык. Ләкин шәһәр ыгы-зыгылыгы безне айырмады. Киресенчә, якын кардәшләргә биредә тагы да ныграк күңел тарта икән. Без якын яшәп, бергә эшләп, ял итеп, матур гомер итәбез. Шөкер Алла, Гөлсинә сыман дустым бар булуына мин бик шатланам. Чөнки аның сыман акыллы, тыйнак, уңган, тәҗрибәле хатын-кызлар бик сирәк очрый торганнардыр. Гөлсинә ул кирәк чакта сине тыңлый да, аңлый да, киңәшен дә бирергә хәзер тора. Аның ярдәме миңа күп булды. Мин дустыма ихлас күңелдән барысы өчен дә рәхмәт әйтәм һәм алда да шулай аралашып яшәвебезгә өмет баглыйм. Гөлсинә бик уңган куллы хуҗабикә. Аның тәмле иттереп пешергән сый-хөрмәтләре еш кына кунак булган чакта табын тутыра. Ул бик күпләр өчен үрнәк элгесе булып торырлык хатын. Кадерле дустым, чын күңелдән матур туган көнең белән котлап, исәнлек, саулык, гаилә бәхете, эшеңдә уңышлар телим. Кайгы-хәсрәтләр сине читләтеп узсын. Озак еллар дустым дип матур итеп дәшеп, яшик алда да. Туган көнең бүген диеп сөйләгәндә булабыз. Тагын яшкә өстәлде ел, уфтанып та куябыз. Ә шулай да бик зур бәйрәм, өйдән нурлар сибелә. Котлар өчен гомер теләп туганнар, дуслар килә. Синең өчен иң кадерле сүзләр генә агыла. Хәтта кояш елмаюы бүләк сыман чагыла. Өстәл тулы сый-хөрмәтләр, Ходай муллыклар биргән. Хуш ис кенә аңкып тора бүлмәдә үскән гөлдән. Гармун уйный, җыр яңгырый, шишмә тавышы сыман. Бүгенге көн иң якын дус, хөрмәтле дустым туган. Хөрмәтле Гөлсинә Усмановна, махсус сезнең туган көнгә дип кенә Салават Фәтхетдинов Гөлсинә исемле җырын башкарыр. Кабул итеп алыгыз. В общем, Гуля. Seni gene minem күңелдә, син генә башта. Безнең яшьтәге ярату бөтенләй башка. Минем өчен мәгегә сулмас Гөлсинә, Гөлсинә. Сине генә сөям шуна, Гөлсинә, Гөлсинә. Минем өчен мәгегә сулмас Gülsine, Gülsine. Sine gine siyem şuna, Gülsine, Gülsine. Mine bir gebelek kirekmi, kirek sine gine. Sinele mine Gülsine, bilmisin gine. Şeni məgəgə solmaz Gülsine, Gülsine. Sine gine siyem şuna, Gülsine, Gülsine. Bana bana. Yer bendeki bunu. Öndürüler ne gedək balğanın birge uzayıp. Bəxit şadlıqqa Gülsine layık biz layık. Bəxit ul olana xəbər, bəxit unutulsun. Başqaları da bizning kebek bəxitli bulsun. Ey bacay xəbər düşük. Gördün mü bacay? Bəxit ul olana xəbər, bəxit unutulsun. Başqaları da bizning kebek bəxitli bulsun. Başqaları da bizning
benim kebek bäxetli bolasan.